Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi tapşıların qoraysiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Рәсми хроника. Район эчке эшләр бүлегендә тантаналы чара үтте. Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре җитәкчеләрен лаеклы ялга озатты. Тулырак Фәрида Гайнетдинова. Тантаналы шарада муниципаль район башлыгы Рамил Муллин, район прокуроры Данис Ахмаджанов һәм район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов катнаштылар. Шараны шөп бүлек җитәкчесе Раил Гатауллин Наил Бәдретдиновка рәхмәтен белдереп истәлекле бүләк тапшырды. Муслим районына эшкә беренче көннән килгәннән бирле безнең турда барлык тик оңай фикерләрне ишетергә туры килде. Билгеле, бу залдагы һәрбер полиция хезмәткәре алар сезнең белән эшкә алынды. Һәрберсе сезнең идарәчелек астында үсте, өйрәнде. Һәм инде алар өчен сез җитәкче генә түгел, күбесенчә укытучы һәм остаз булдыгыз. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин теләкләрен җиткерде. Наил Бәдретдиновка эчке эшләр органнарында озак еллар намуслы хезмәт өчен һәм лаеклы ялга китүе уңайыннан Татарстан Республикасы хокук саклауны укытудагы хезмәте күкрәк билгесен тапшырды. Мин сезгә бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Үзем шәхсән как район башлыгы буларак, нинди генә сорау булса да, мин сезгә чыктым. Сез инде безнең үтенечләргә кире калкмадыгыз. Һәрберсен кабул итеп, закон кысалары нигезендә эшләргә тырыштыгыз һәм кирәк аның нәтиҗәсе дә булды. Район прокуроры Данис Ахмаджанов һәм ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов та җитәкченең хезмәтенә югары бәя бирделәр. Наил Бәдретдинов районның ДАСАФ оешмасын җитәкләячәк. Аңа яңа хезмәтендә уңышлар телибез. Фәрида Гайнетдинова, Динар Минхажев, Müslüm телевидениесе. Бүген аналог эфир тапшыруларынан цифрлы телевидениега күчү бара. Татарстанда аналог эфир тапшырулары 2019 елның 3 июнендә туктатылачак. Тулырак алдагы сюжетта. Аналог телевидение дегенде телевизион тапшыруларны өйдәге яки урамдагы антенна ярдәмендә карау күздә тотыла. Аналог тапшыруларны телевизорларда һәр каналның логотипы янәшәсендә куелган А хәрефе күрсәтә. Аналогтан цифрлы тапшыруларга күчүне җиңеләйтү өчен республикада цифрлы телетапшырулар шелтәре булдырылды. Әлеге шелтәр 20 гомум Россия телеканалын бушлай кабул итү мөмкинлеген бирәчәк. 3 июня этот канал отключится. И чтобы вот дальше смотреть и свой любимый канал, тот же Первый канал, у нас уже в республике реализовано цифровое эфирное вещание по федеральной программе. Это первые 10 каналов, ну вот в Муслюмовском районе на 32-м частотном канале можно поймать, и вторые 10 каналов, это на 45-м частотном канале. Телевизор DVB-T2 цифрлы стандартында булса, тапшыруларны цифрлы форматта карау өчен аны көйләргә генә кирәк. Юк икән, DVB-T2 цифрлы приставкасын алырга туры киләчәк. Телевизорга DVB-T2 цифрлы стандарты көйләнүен аның паспортыннан яки маркасы һәм характеристикасы буенча интернет аша белергә була. Есть такой нюанс, то что современные телевизоры уже принимают это, ничего менять не надо, просто антенна, телевизор настроили, и у вас должно все показывать. Если у вас старый телевизор, то вам придется приобрести приставку. Эшне җиңеләйтү өчен цифрлы телевидение тоташтыру һәм көйләү буенча волонтерлар әзерләнде. Мөслимдә бүген волонтерларны өйрәтү буенча уку оештырылды. Уку барышында егет-кызлар цифрлы телевидениены көйләү буенча күнекмәләр дә алды. Ихтибар, аналогтан цифрлы телевидениега күчү буенча үзгәрешләр Таттелеком, МТС, Спутник тәлинкәләре һәм цифрлы телевидение приставкалары булган кешеләргә кагылмый. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Müslüm телевидениесе. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләренең тик торганнары юк. Быел кар күп яугач, эш бигрәк тә күп. Тротуарларны, үзәк урамнарны кардан төзекләндерү үзәге чистарта. Бу атнада аларга тагын бер эш өстәлде. Үзәк хезмәткәрләре агачларны язга әзерли, формалаштыра. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Борынга кырынлап яз исе керә башлады. Бөтен җирдә язга әзерлек эшләре бара. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре бу көннәрдә агач ботакларын декоратив кисү белән мәшгуль. Кешеләр гомеренә куркыныч янаган, электр линияларына һәм газ торбаларына зыян китергән агач ботаклары Пушкин урамында тулысынча һәм район үзәгендәге башка урамнарда өлешчә башкарылды. Безнең ел әйләнәсендә инде эшне туктап торганы юк. Кыш көне инде кар көрибез, җәй көне чәчәкләр тартабыз. Көзгә таба инде карны яфракларны җыябыз инде. Иртән участокларны карыйбыз. Кар яумаган көннәрне чүпләр җыябыз. Үзебезнең участоклардан инде
Қар яуған күнде қар күрейбіз. Бүгінгі күнде озеленение ұйышмасында міне шушы матларны хаман үрәбіз әлі, міне ағачларны тегізлейлер, жігітлер матурлайлар. Яз күні яфраклар ярганда матур булсыннар үшін. Іш күбінде міне қар тартып тұрабыз, жауып тұра. Тик тұрған жоқ, Аллаға шүкір. Балалар мәктәпкә, балалар бакчасына, халык эшкә, кибеткә түләүләр башкарга көндә бер юлдан чаба. Көчле бураннар булганда да кар көрткә батып чумып йөргәнебез юк. Вакыт белән исәпләшмичә эшләгән оешма хезмәткәрләренә тирән рәхмәтебезне җиткерәбез. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе. Әтиәниләр бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. Бу БДИ форматындагы имтихан белән таныштыру максатында эшләнә. Шул ук вакытта әтиәниләр үзләренең белемнәрендә сыный. 26 февраль көне республика мәктәпләрендә Бөтен Россия акциясе кысаларында әтиәниләр өчен рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы үткәрелде. Без бүген лицей базасында бердәм дәүләт имтихан үткәрәбез ата-аналар өчен. Имтихан үтә рус теленнән. Ул барачак безнең 2 сәгать. Бу Бөтен Россияда үтә торган акция. Аны үткәрәләр ата-аналарны бердәм дәүләт имтиханның барышы белән таныштырыр өчен. Әлеге чараның төп максаты әтиәниләрне бердәм дәүләт имтиханы тапшыру процедурасы белән таныштыру. Әтиәниләр бу көнне үзләре дә бик дулкынланды, төрле хисләр кичерде. Быел беренче мәртәбә менә БДИ биреп карыйбыз рус теленнән. Үзебезнең балалар инде шушы юлны үтәләр бит. Безгә дә белеп тору әйбәт дип саныйм инде мин. Үзебезнең шушы балаларның үткән күперләрен дигәндәй былтыр татар теленнән без диктант язып карадык. Быел Алла бирсә, үземнең 11нче классны бетерә иң өлкән кызым. Инде аның нәрсәләр хис иткәнен инде үземнең аркылда үткәреп карыйсым килде. Аңа ничектер ышаныч бирер өчен дә инде шул чыгарылыш имтиханнарын тапшырганда нәрсә ничегрәк әзерләнергә дә, үзеңне тынычрак итеп тотарга да менә мин бик нык дулкынланам. Муслим районында бердәм дәүләт имтиханы тапшыру лицейда уздырылды. 15 әтияне кулларына каләмле паспорт тотып класска уздылар. Күзәтү астында укучылар 2 сәгать буе тест биремнәре эшләде. Имтиханда барлыгы 15 сорау иде. Шуның иң соңгысы иҗади бирем, рус теленнән инша язу. Нәтиҗәләр канәгатьләнерлек булды. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе. Балаларның ничек туклануы даими игътибар үзәгендә. Мәктәпләрдә укучыларга көн дәвамында 2 тапкыр туклану мөмкинлеге бирелә. Шулай да ашханәдә ашарга теләмәүчеләр дә юк түгел. Сәбәбе нидә? Балаларның туклану рационын Лилия Шәймиева өйрәнде. Район үзәгендә Кояшкай балалар бакчасында ашату мәсьәләсенә бик җитди карауларын күреп кайттык. Кухня хезмәткәрләре бердәм меню нигезендә ризык әзерлиләр. Балалар яшелчә салатлары, ашларны, икенче ашларны да бик яратып ашый. Без бакчага килеп кергәндә сабыйлар омлет ашап утыралар иде. Иң кечкенәләр төркемендә тәлинкә төбендә әзмәз ризык калса да, өлкәннәр һәм мәктәпкә әзерлек төркемнәрендә балалар тәлинкәне хәтта ялап ук куйдылар. Иртәнге аш инде ул безнең балалар бакчасында бигрәк тә файдалы булып кулланыла торган ризык инде ул. Ул аксымнарга бик бай булырга тиеш. Шуңа күрә дә без балаларга иртәнге ризыкны ашатып бетерергә тырышабыз. Балалар безнең үзләре дә ашауга бик хирыс, яратып ашыйлар. Садикта нык рәхәт, тәмле ризыклар бирәләр. Боткалар бирәләр, төхмачлар пешкән, һәм бананнар да бирәләр. Садикта безне ашаталар. Төхмачлы аш белә, красный аш белә, бананлар белә, винегрет белә, салатлар белә. Садикта нык тәмле итеп ашаталар. Алмалар, грушалар, алмалар бирәләр, бананнар, төхмачлар пешерәләр. Без бердәм меню буенча ашатабыз балаларны. Ул безнең ярты ел саен үзгәреп тора. 5 тапкыр ашатабыз. Балалар яратып ашыйлар боткаларын. Гимназияга төшке аш вакытында бардык. Дүшәмбе көнне балалар акмайлы карабудай боткасы белән тавык әтлите, кебестә салаты ашады. Без кечкенә вакытлардагы төсле шау-шу юк икән инде хәзер мәктәпләрдә. Дәрес бетәргә 10-15 минут кала дежурлар өстәлләрне әзерләп тә куялар. Тәнәфескә кыңгырау шалтырау белән укучылар ашханәгә төшеп тә җитә. Өтеш-төртеш, шау-шу да юк. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеларында һәм мәктәпләрдә бердәм меню нигезендә туклану оештырылган. Ашау нормалары санитар-эпидемиологларның таләпләреннән чыгып карала. Меню әлбәттә һавадан алып төзелми. Барысы да алдан расланган меню буенча әзерләнә.
Безнең балалар инде бердә меню буенча тукланалар. Көнгә 2 тапкыр ашау каралган. Моңа инде боткалар да керә безнең, ашлар, салатлар. Гомумән теге бала организмы өчен тиешле үсешенә файдалы булган бөтен кирәкле матдәләр кертерлек итеп безнең меню төзелгән. Ашау тәмле. Biz bugün gimnaziyanın aşxanasında hazır indi 3-cü yıl balalar 2 tapqır tuqlanalar. Bu bizning Rospotrebnadzor tələblərinə to'g'ri keltirilib ishlanildi. Butqalari, oshları, təmli, shigindirlar. Kun sayın təmli rizqlar bilan sevəymiz balalarımızı. Otnağa bir tapqır osh bizning bo'la, burshaqli osh, tuqmashli oshlar bo'la. Har kunni salat beramiz. Balalarımız qanağat oshaudan barsa da oshiylar. Biz endi tirishamiz. Pishikishilari ko'ngil jilasin berib pishiramiz endi. O'zimizcha tirishamiz. Olay bor kishilar yorata. Баланың кәйефе дә, сәламәтлеге дә ашауга бәйле. Организмга кирәкле углеводлар да нәкъ менә иртәнге ботка белән керә. Файдалы да, туклыклы да булган иртәнге ашны ашау мөһимлеген әтиәниләр балаларына даими кисәтеп торсыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә яшәүче төрле милләт вәкилләренә ана телләрен, милли гореф-гадәтләрен саклау өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Дөнья күләм билгеләп үтелүче халыкара туган тел көнендә дә бу ачык чагылды. Әлеге дата уңаеннан елдагыча күп төрле чаралар оештырылды. Район үзәк китапханәсендә шигырь бәйгесе аерым игътибарга лаек. Чарадан Әлфинур Нугманова репортажы. Иң татлысы туган тел дип исемләнгән әлеге конкурста 50-гә якын райондашыбыз катнашты. Алар иң элек үзләре турында кыскача мәгълүмат бирде, иҗатка ничегрәк кирип китүләре турында сөйләде. Аннары һәркем үз ана телендә иҗат иткән шигырьләрен тәкъдим итте. Мөслимнән Валерий Бухарин мәктәп елларыннан ук иҗат белән шөгыльләнсә дә, аларны халыкка ишеттерү турында уйламаган. Үзем инде мин шигырьләрне мәктәптән ук яза башлаган инде. Шигырьгә ялладырым, кешегә укырга да ялладырым. Фатовый Садриев рәхмәтеңә, ул баягы ишетеп мин шигырь язганны бер 15 шигырьне алды да газетта чыгарып бастырды. Соннан соң инде канатланып китеп, шул шигырьләрне ишеп күбрәк яза башладым. Шигырьләр нигездә туган якны, туган авылны ярату хисләре белән сугарылган иде. Шулай ук туган телнең бүгенге язмышы өчен борчылып язылганнары да булды. Кыса хаман түрә дигәннәре, авылдагы гади халыкны, еллар узгачалар бәлки яңнар, югалтканын күпме байлыкны. Мин инде үзем бүгенге көндә татар телен саклау проблемалы булса да, аны саклап була дип саныйм. Чөнки без саф татар җирлегендә яшибез үзебезнең мөселмәбездә. Безнең аралашуыбыз татарча. Менә безнең мөселман гимназиясендә дә без үзебезнең укучыларыбыз белән саф татар телендә сөйләшәбез. Һәм инде әлбәттә бүтән үткәрелгән чараларыбызны, тәрбияви чараларны үткәрәбез үзебезнең ана телебездә. Марибулер мәктәбе укытучысы Константин Шамукаевның үз ана телендәге шигырен һәркем ятлыгып тыңлады. Ул әлеге шигырен татарчага да тәрҗемә иткән. Һәр халык үз телен саклап калырга тырыша. Менә безнең Мөслим районында да Мари авылы ишә булса да икесе генә Битмәш авылы ул саф татарча сөйләшә инде, ул безнең Марибулер и Усаклык дигән авыл инде. Менә безнең Марибулер мәктәбендә тоже 4 тел укытыла. Мари балаларга Мари, татар балаларының татар теле, рус теле, инглиз теле. Алга таба да үзебезнең телне саклап калырга тырышабыз. Югалтмыйбыз, бөтен гореф-гадәтләрен, йолаларын үткәреп, саклап торабыз. Бәйгедә катнашучыларга дипломнар һәм истәлек бүләкләре тапшырылды. Чараны китапханәнең халыкка хезмәт күрсәтү бүлеге җитәкчесе Эльвира Минхаҗева һәм библиограф Рәзилә Сафиева күңел җылысын биреп оештырган. Әкият геройлары Тигр һәм Миньон укучылар белән уеннар да үткәрде. Аларга тел белән бәйле биремнәр дә бирде. Балаларның матур җырлары шигырь бәйрәмен тагын да бизәде. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кеше тормышында истәлекле вакыйгалар күп була. Паспорт алуда шундый матур мизгелләрнең берсе. Паспортлы булгач үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. Узган җомганда 14 яшы тулган 15 үсмергә Россия Федерациясе гражданины паспортлары тапшырылды. 21 февраль көнне мизгел яшьләр үзәгендә 14 яше тулган үсмерләргә паспорт тапшыру тантанасы узды. Районның миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина 15 балага шәхесне раслаучы Россия Федерациясе гражданины паспортларын тапшырды. Ягъни без бу традицияны һәр вакытта дәвам итәбез, һәр вакытта сезгә, балаларга, әтиәниләргә, һәр безгә дигән бәйрәм мизгелләрен бүләк итәбез килә. Шуның өчен дип җыелыштык.
Яш гражданнарны район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов һәм районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов тәбрик итеп, җылы теләкләрен җиткерде. Сезнең тормышыгызда бик җаваплы чор килеп җитте. Сез бүгеннән кулыгызга менә шушы матур кызыл тышлы дәүләт символикасы төшкән паспортны алганнан соң сез Россия Федерациясе гражданнары булдыгыз. Сезнең кебек чакта милицияга бара торган итә, ул вакытта милиция дип йөртелә инде. Сугыша сиратта торып, рәшәткәләр кырыннан артыннан кирип, башта документларны алайык, аннан кәгазь бирә торганнары, берне бирәйек, берне бузайык, аны тутыра тагын азагына гына барып җиткәндә тагын бузайдык, аны кабаттан тутыра идек. Хәзер инде дөньялар үзгәрде. Хәзер инде аерым оешмалар да бар, шушы документларны теге матур итеп, дөрес итеп тутырып бирә торган, һәм инде паспорт алырга бару үзе бер матур күңелле күренеш. Мөслим җырчысы Илфират Зәйниев бәйрәм кунакларына үзенең матур җырларын бүләк итте. Яшь гвардия хәрәкәте укучыларга паспорт өчен тышлыклар бүләк итте. Йөзләреннән сабыйлык чалымнары да китмәгән әлеге балаларга паспортның шәхесне раслаучы юридик көчкә ия документ икәнен генә түгел, паспортлы булгач кешенең хокуклары һәм бурычлары артуы турында да сөйләделәр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район үзәгендәге мәктәпләрдә укучылар үз идарәсе көче белән газеталар чыгарыла. Газеталар мәктәп тормышын яктырта, каләм тибрәтүчеләрнең язмаларын тәкъдим итә. Укучылар журналистлар белән бергә матбугат очрашуларында да катнаша. Шундый очрашу район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров белән үтте. Илшат Яббаровны укучылар яхшы белә. Яшьләр өчен һәм спорт буенча узган чаралардан гына түгел, Илшат үзе дә укучылар белән еш очраша. Мөслим матбугат үзәгенә очрашуга килергә дә ул үзе теләк белдерде. Районның спорт министры үзе җитәкләгән бүлек турында сөйләде. Яшьләрне актив буларга чакырды. Мәктәптәге укучы журналистлар белән очрашу иң бул беренче чиратта безнең алар белән элемтәне арттыра. Икенче чиратта инде алар инде замана балалары, алар инде заманалар баргач сорауларда стандарт сораулар һәм кызыклы сораулар бирәләр. Инде без журналистлар белән аралашканда ияләшеп әйткән бит, алар точный сораулар, мәсәлән, ничә кеше яши, ничә кеше инде балалардан, хәзерге заман балалардан төрле яклап, төрле астан өстән бөтен сорауларында кабул итәргә була. Балалар яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенең эшчәнлеге турында сорашты. Яңа проектлар, киләчәккә планнар турында сораулар яңгырады. Илшатның шәхси тормышы да кызыксындырды. Укучылар спортчының балачак хыяллары турында сорашты. Хезмәт хакы, киләчәккә планнары белән кызыксынды. Илшат Римасович белән безнең күрешү, очрашу миңа бик файдалы булды. Яңалыклар белдем, ул безгә төрле киңәшләр бирде, нинди безгә киләчәктә нәрсә эшлисе һәм Мөслим һәм шушы спорт түгәрәкләре безгә бик күп бирәсен. Шул ук эшләгәндә үзебезнең тырышу, үзебезнең совестька эшләргә өйрәтте. Мен профессия сойларга менә уйлыйдым, журналист булырга я менә спорт буенча һәм бүгенге очрашудан карап инде журналист булырга өметем бар. Соңыннан укучылар радио, телевидение эшчәнлеге белән танышты, газета версткалау процессын күзәтте. Журналистларга үзләрен кызыксындырган сораулар белән мөрәҗәгать итте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Балалар өчен үткәрелүче бәйгеләр саны елдан-ел арта. Йолдызлык иң популяр бәйгеләрнең берсе. Кичә Йолдызлык эстрада фестиваленең район туры узды. Фестиваль барышын Фәрида Гайнетдинова тамаша кылды. Созвездие Йолдызлык фестивалендә 20 нәфис һәм биюне яратучы 1000гә якын бала катнаша. Быелгы фестивальдә 6 зонада үтте. Зонада җиңүче дип табылган номерлар район мәдәният йорты сәхнәсендә сайлап алу турында катнаштылар. Гала концертта исә 250гә якын бала чыгыш ясады. Алар арасында 7 бию ансамбле, 5 вокаль ансамбль, 17 конференция һәм 20гә якын солист бар иде. Biz Бәйрәм вокаль ансамбле группада 15 кыз җырлыйбыз. Халык татар җыры идедәме дигән җыр җырлыйбыз. Беренче урыннар алганыбыз бар. Бу конкурста 4нче ел катнашабыз. Миңа менә бу фестивальдә катнашу үземә файдалык бирәсе дияс килә. Бу юлы без рус һәм татар биюен биячәкбез. Үзем 4-3 ел созвездиедә катнашам, бик ошый. 2нче елга шигырь белән дә әзерләнеп карыйсы килә. Минемчә, әлеге фестиваль, шушы фестивальгә охшаган фестивальләр алар бик кирәк. Минем өчен Йолдызлык фестивале ул бик зур бәйрәм. Чөнки
Biz yıl sayın kütüp alabız, hem big zor ettirip аңа әзерленәбез. Мен өзім бию бейім, инде биюгә бик диккат иттереп әзерленәбез, һәм әлеге фестиваль миңа бик нык ошый. Бірінші елына келгенде жыр жырладық, екінші елына келгенде алып та барышы болдық, жырда жырладық, 3 малай һәм бию бейдік. Быйылны шулық импульс бию түркімі белән бию бейбіз, һәм 4 малай быйылны, 4-імізді жырлайбыз, һәм алып барышы болып катнашабыз. Әлбәттә, балалар бик теләп катнашалар, хәтта күп күләмдә җыелар ансамбль өчен без инде аерым төрле бүлекләргә бүләбез. Орта яшьтәге, кече яшьтәге, зур яшьтәге группаларга бераз балаларны. Аларга тәрбия әлбәттә без инде халык җырларын өйрәнәбез, эстрада җырларын өйрәнәбез. Алар төрле халкыбызның төрле җырлары аша тәрбия алыр үзләренә карата. Сәхнәдә чыгыш ясаган барлык җиңүчеләргә дә район мәдәният бүлегенең 1-нче, 2-нче, 3-нче дәрәҗәдәге дипломнары һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Җиңүчеләрне муниципаль район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов, мәдәният йорты директоры Марат Кашапов тәбрикләделәр. Biz инде иң зур рәхмәтне әйтәбез иң беренче укытучыларына, аннан соң инде әти-әниләренә. Ирек Салихҗанов әйтте инде, менә күпме монда киемнәр тектерелгән, күпме балаларның якты йөзләре, алар инде барысы да шушы әниләрдән, залда утырган әниләрдән килә. Һәм инде без чын күңелдән сезгә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт сезгә бик зур. Гала концертта чыгыш ясаган иң яхшы номерлар 9-10 март көннәрендә Менделеевск шәһәрендә узачак республиканың зона турында Мөслим данын яклаячаклар. Аларга уңышлар теләйбез. Фәрдә Гантинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Отаны саклаучылар көне уңайыннан ир-егетләр арасында үзенчәлекле ярышлар үткәрелде. Ул вакытка противогаз кию, машинаны фигуралы итеп йөртү, көпчәк алыштыру кебек биремнәрдән гыйбарәт иде. Бәйге беренче генә мәртәбә үткәрелсә дә, катнашучылар җитезлекләре белән таң калдырды. Тулырак алдагы репортажда. Дасаф җәмгыяте районның мәдәни спорт чаралары дирекциясе белән берлектә шәхси саклану чаралары кулланып, транспорт чарасын фигуралы йөртү һәм вакытка машина көпчәген алыштыру буенча ярышлар үткәрде. Ярышларда 20-гә якын команда катнашты. Ярышта ир-атлар белән бергә бер хатын-кыз да үзенең көчен сынады. Ир-егетләр арасында бер үзем генә катнашам, сынатмасмындыр дип уйлыйм инде. Машина йөртүгә проблема түгел, тәгәрмәче алыштыру да может проблема булмас инде. Безнең 2 номинация бар. Кем тизрәк дөрес иттереп азыканы кия, һәм инде кем тизрәк разбортировать та тәгәрмәчне һәм тиз генә яңа тәгәрмәчне алыштырып куя. Мондый ярышта мин беренче тапкыр катнашам. Ир-егетләр батыр, түзем булырга тиеш. Бөтенесенә уңышлар телим, әйбәт кенә йөреп чыгарга ясый. Буның максаты именно ватанны саклаучылар көне башлап, именно өлкән яшьтәгәрәк армиялар булып кайткан җегетләрне хәзерәк яшьлекләрне искә алып, шул ук вакытта үзләренең военный подготовкаларында искә төшереп. Бәйгедә Динар Закиров, Нияз Мөхәммәтҗанов, Илдар Сәгъдиевка тиңнәр булмады. Командалар арасында беренче эшлеккә Үзәк шифаханә, Август җәмгыяте газ участогы оешмасы чыкты. Лилия Латыпова исә Автоледи исеменә лаек булды. Катнашучыларга грамоталар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Оешма предприятиелар арасында кышкы спартакиада төгәлләнде дияргә була. Узган атнада оешмалар арасында җиңүче команда билгеле булды. Спортчылар да, командалар да бу көнне аеруча ныктырышты, ди Лилия Шәймиева. Якшәмбе көнне спортчылар йөзү һәм канат тарту буенча көч сынашты. Йөзү эстафетасында беренче урынга район эчке эшләр бүлеге командасы чыкты. Икенче урында газ участок командасы, өченче урында Мөслим гимназиясе. Заявкага безнең 11 команда гына килде. Мобби Тукай мәктәпләре заявкаларын бирмәделәр мисал белән. Бассейнда ярышлар уза һәм бу төрле инде йөзү төре безнең егет кызларыбыз бик тә яратып калып итә. Йөзү инде ул безнең сәламәтлеккә бик кирәк һәм бик файдалы дип уйлыйм. Мен 6 яшь, мин йөзәргә яратам. Киләчәктә мин оста йөзүче булам. Йөзү инде ул тәнне чыныктыра, сәламәттән дә сәламәт акыл, ул мәктәпләрдә дә керә инде. Безнең укучылар йөри садиктагы балалар да килә, хәзер инде менә керттеләр, авылларында китерә башладылар. Канат тарту уены да бик үзенчәлекле барды. Елдагыча әлеге уенда гимназияләргә тиңнәр булмады. Иң көчле егетләр гимназия командасына тупланган диярсең. Бу көнне барлык уеннарга нәтиҗәдә ясалды. Оешма предприятиелар арасында 29-нчы кышкы спартакиада уеннарының җиңүчеләре дә ачыкланды. Беренчедән коллективны тупларга, икенчедән сәламәтлекне коллективның
арттырырга, өченчедән спорт ярышларында йөргәндә яшьләр үз-ара аралашып, танышып, матур, сәламәт гаилә төзеп, үзебезнең районның демографиясын күтәргә һәм башка бик күп әйбәт яклары бар дип уйлыйм шушы спартакиадада. 29-нчы спартакиада инде безнең бик әйбәт үтте, командалар да күбәйде. Менә бүген соңгы көн кешеләр, менә күрәсез, күп кеше йөри, кеше спортка тартыла. Инде 30-нчы спартакиада кышкы кешеләр еще да күбрәк булыр, командалар да күбрәк булыр, и организациясе еще да әйбәтрәк булыр. Район ішкі эшләр бүлеге командасы 1-нче урынны алды. Мөслим гимназиясы 2-нче урынга лаек булды. Район советы һәм башкарма комитеты 3-нче урында калды. 4-нче урын район үзәк хастахана коллективында. Җиңүче командаларга 30, 25, 20 һәм 15 меңлек сертификатлар, мактау кагазлары һәм кубоклар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр.